Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 14 март дүшәмбе. Мин Әлза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, файдалы атна теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген халыкара елгалар көне. Шулай ук буа кырылмаларына каршы көн буларак та билгеле. Көннең шигары елгалар су һәм тормыш өчен. Статистикадан күренгәнчә, соңгы ярты гасыр эчендә генә дә буалар төзелү сәбәпле 60 миллионга якын кеше туган якларыннан күчеп китәргә мәҗбүр була. Бүген иң үзенчәлекле бәйрәмнәрнең берсе халыкара пи саны көне. 3,14 саны белән мәктәп балалары башлангыч сыйныфта ук танышалар. Шунысы кызыклы, халыкара пи саны көне атаклы физик Альберт Эйнштейнның туган көненә туры килә. Март бутерброд, телемле коры ашамлыкның туган көне. Бүгенге көндә иң популяр кабымлыкларның берсе булып санала. Шулай да табиблар коры ашамлыклар белән артык мавыкмаска кирәк дип белдерәләр. Егерме биш өр-яңа җыр тиздән татар эстрадасын байытырга тиеш. Булар Яңа татар җыры фестивалендә катнашкан 242 җыр арасыннан сайлап алынганнары. Әлбәттә, һәрберсе дә хит парадларының иң югары баскычына менә дигән сүз түгел. Шулай да татар эстрадасына яңа җырлар, яңа сулыш өрер, сыйфатын күтәрер дигән өмет бар. Фестиваль һәр татар үзенең тамырын белергә тиеш дигән өндәме астында уза. Кытайда туып үскән милләте белән татар булган җырчы Базарбай Бикшәнтаев үз вакытында нәкъ милләт тамырларын өйрәнү өчен Казанга килә дә инде. 70 шақырым якын жер түгел, бер күреш өчен килдек без, ак калфакның табылган шагы, ак калфакның тагылган шагы. Кайчандыр Кытайдан килгән, бүгенге көндә инде республикабызда танылган җырчы булып саналган Базарбай бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, Базарбай, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, кадерле тамашачылар. Яңа татар җыр фестивалендә сез 2нче урын яулагансыз. Мин сезне чын күңелдән әлеге лаеклы урын белән тәбрик итәсем килә. Бик зур рәхмәт. Чын күңелдән бик зур рәхмәт. Тамырыңны бел татар дигән җыр белән башланып җибәрде әлеге фестиваль. Менә сезнең дә үз заманында тамырларыгызны өйрәнер өчен, тирән тел белер өчен монда биргә Казанга килгәнсез. Беренче тапкыр сез милләтегез белән татар икәнен кайсы вакытта ишеттегез? Ничә яшь иде сезгә ул вакытта? Аны белмим, тел белән әйтеп булмый торгандыр. Ул кичкенә чактан бирле шулай татар буыннан буынга ата-бабаларыбыз әйтеп килгән. Сезнең өчен ачыш булмаган, гадәти табигый хәл булган бу. Тугыз белән димәк сез белгәнсез. Кытай сәхнәләрендә дә менә милләте буенча татар милләтеннән дип шулай чакыра инде. Хәзер сәхнәдә татар милләтенең вокалы шулай дип игълан итәләр сезне. Игълан итеп чакыралар инде. Сез туып үскән авыл, ул татар авылы гына түгел, анда берничә милләт вәкиле яши. Кемнәр яши авылыгызда? Мин туып үскән авыл Чишмә татар авылы. Анда 20 меңнән күбрәк халык яши, күбесенчә кытайлар. Аннары дине буенча ислам, тел буенча кытай телен куллана торган милләт, дүнгән ди торган милләт бар. Аннары уйгырлар, аннары казаклар. Саны буенча шул Чишмә татар авылында да иң әзрәге татарлар инде. Анда 400-500 кеше бардыр. Кайла түгел кешеләр инде. Бүгенге көндә әти-әнигез шунда яшәп яталар. Әти-әним шул Чишмә татар авылыннан ерак түгел, элекке Ефәк юлының
деп исемленген Гучың де тұрған ескі шәһәр бар. Шул шәһәрдә Энекәшемнең янында тора. Әти 2018 елда ат спорты белән шөгыльләнә иде. Шул аттан егылып, позвоночниклар, омырткалар сынган. Шуңа шәһәрдә инде, больницада янында, шуңа уңайлырак булсын да инде. Шунда төпләнгәннәр, шунда урнашып калганнар. Сез 2012 елга бергә килгән идегезме? Мин татар моңы конкурсына килгәнем. Шуннан башта каласым килмәде инде. Барыбер ата-бабаларыбызның безгә һәр тапкыр әйтә торган сүзе Казан безнең Кагба, анда безнең милләт яши, шулай кайтасы килә, барысының да күрәсе килә. Миңа шул бәхет биргән инде. Аны биртуга сәбәпче әлбәттә инде республикабызның беренче президенты Минтимер Шәймиев бабай, аннары хәзерге президентimiz Рөстәм Миннехановның ярдәмендә дип әйтергә була. Кытайдагы яшәүче татарларның татар балаларын Татарстанга кайтарып укырга ярдәм итү буенча ул эшне Татар конгрессы алып барды инде. Уку турында дип әйтеп китегез, белемегез буенча инде сез консерватория тәмамладыгыз, Зилә Даянның классында, Сәнгатуллина классында, аның сыйныфында белем алдыгыз. Сез үзегезне нинди җырчы, кайсы юнәлештә дип күрә идегез, консерваториядә белем алганда? Мин төптән беренче максатым татар халкының иң иске җырлары булса, монда кайткачта шул иске җырларны табып, хәзерге менә ретро җырлар түгел, элек дастаннардан килгән шундай берләр булса, шуларны өйрәнәм дип кайттым. Максатыгыз иде. Аннары аларны җырлар өчендә дә синдә куелган шундай тавыш буларга тиеш инде. Мин татар моңында Идегәй дастаннан үзүк җырладым анда дастаны. Шуннан классиканың Татарстанда татар классикасының югары дәрәҗәдә икәнен күрдем. Күп кешеләр гади генә тамактан генә җырламый, яшьләр булсын, зурлар булсын, шул мондай классикалык тавыш матур. Шуннан конгресста Марсавый Тукаев шуңа әйттем, мин консерваторияга экзамен тапшырып, имтихан тапшырып карасам ничегрәк. Шуннан алып барды. Зилия апа ишетте. Җырладым бар белгәннәремдә. Шуннан ушады инде. Тавышы матур. Алла бирсә, берәр елда гына тавышын куйып була. Булай да табигатьтан бирелгән шундай моңлы тавыш бар дип. Шундай әйтте. Андый Россиянең халык артисты бик танылган кешедән шундай сүз ишетү тагын Сезгә канатлар иңдерде инде, әйе. Үземне камчыларга туры килде. Шуннан Марсавый шунда торды әйтте, сөяге безнеке, ете сезнеке. Әйбәт иттереп тәрбияләгез дип. Ул сүзне мин беренче класска кергән вакытта әтием шулай әйткән иде. Мәктәпкә әлифба буенча дәрс бирә бит инде. Шул вакытта беренче укытучыга шулай тапшырган иде. Сөяге минеке, ете сезнеке, әйбәт тәрбияләгез дип. Менә бит. Шуннан Зилия апа мине җыр генә түгел, татар телендә дөрес сөйләргә дә өйрәтте дип әйтергә була. Кая җырлаган вакытта дөрес булмаса, шуларның бөтенесен әйтеп, ишкәртеп турды. Аның өчен зур рәхмәт. Әйе, әлбәттә. Сезнең Домра, бу сезнең сайланып алынган уен кралы. Сез моның белән бердә аерылышмыйсыз бугай һәм бүген дә аның белән бергә килгәнсез студиягә. Юк, бу куанычыңны да, шатлыгыңны да һәр вакытта башларыңа авыр уйлар килсә дә тынычландырасың үзеңне. Рәхим итегез, берәр нәрсә башкарып үтсәгез. Рәхмәт. Шавулыма килгәндә, хытырдаган кар җиргә төшкәндә, домбырамны алырмын, йөрәк сазын шалармын, кайгырганда һич әйтмәм.
домбырамны алармын, йөрәк сазын шалармын, кайгырганды һич әйтмәм. Домбыра сазын ишеткән атайлар, мәгънәсен төшенгән анайлар, күзләренә яшь биргән, йөрәкләргә хис биргән, күз яшен кызганмаслар. Эй, домбыра, эй, домбыра. Ноғайдың қайғы сансыз күнінде, батырлары ұйқламаған түнінде, йөрәк рухын көтәргән, соғышларда күш бергән, көпне көргән домбыра. Эй, домбыра, эй, домбыра. Бик зур рәхмәт, афәрин, бик зур рәхмәт. 2013 елда сез бик матур гына бер клип төшергән идегез. Анда менә әле гаиләгез турында сөйләшеп киткән идек. Име әтиәнигез, туганнарыгыз, абыйгыз, аларның тормыш иптәшләре, оныклары барысы да име булган иде. Алар белән элемтәдә торасыздыр инде бүгенге көндә. Элемтәдә торабыз. Шул көне мин чынлап та Казанга кире кайткан вакытым. Шуңа әнием анда елап кала бит инде. Шунда шын артистический не түгел. Шын барлыкта шундай. Шунда хушлаштым. Чыктым, машинага отурдум, киттим. Үрүмчидән килеп самолетка отурдум. Мәскәүгә килеп төштем. Басарбай, менә бер сөйләшкәндә сез булай дип әйткән идегез. Татарстанда ниндидер бер сихри бер көч бар дип. Менә ул сихри көчне ничек аңлатасыз сез? Оны белмим, мин шын барлыкта Кытайда сәхнәдән генә килдем мин. Анда без 4 егет квартет идек. Бер уйгыр егет, 2 казак егете, мин татар. 4-өбез Кытайның төрле сәхнәләрендә уен концертлар куябыз инде. Безне Яңа җыр компаниясында. Шулар оештырган зур концертлык чаралар оештыра, һәр ел сайын 100-ләп концерт бирәбез. Шуннан монда килдем, бер кемне дә белмим, бер кемгә кирәк түгел кебек тоелдым мин. Беренче көн әлбәттә инде татарлык көч белән килдем. О, Татарстан, бүтән кеше татар телендә аралаша. Әзрәк мискинлек тә бар инде. Белмим, әйбәтрәк тел. Нәрсә эшләргә икән дип инде. Шуннан карыйм, ул вакытта хәзергә караганда тагында көбрәк урыс телендә сөйләшә бугай инде. Хәзер аралаша торган кешем күп булганга шулаймы белмим, хәзер әзрәк әйбәтрәк тоела миңа. Юк, бу чыннан да шулай, хәзер чыннан да күбрәк сөйләшәләр, яшьләр сөйләшә башладылар татарча. Бер кемгә кирәк түгел мин. Бер айда бер тапкыр или һәйбер вакытта булмый да концерт. Шуннан нәрсәгә килдем инде дигән бер хис булды. 3 айдан соң, 3 ай түгел, 6 айдан соң кайттым. Жабыгып кына кайттым инде. Шуннан ул вакытта кайткан вакыт, Кытайга кайткан вакытта, все, больше кайтмыйм инде дигән ни белән киттем. Үйгә бардым, әтиәнем очраштым, туган җир сагындыра бит инде. Туган җирне күрдем, 1-2 атнадан соң сагындыра башлады. Казан үзенә тарта. Шаккаттым мин, шуннан килеп бер ай тордым, бер айдан соң ул вакытта безнең шул Кучын шәһәренең мәдәният министрлыгында эшли идем. Алар инде ул вакытта зарплатаны бирә иде. 2016 елда гына мин анда отказ биреп, гариза язып чыктым инде. Шуңа Казанга килдем. Казан миңа бер тынычлык. Аэропорттан килеп төшәсең, шундай бер рәхәт. Күңелнең тынычлыгы. Дөнья шулай бит инде.
Кая яшисең дә күңелең беренче тыныч булса, Шулай бик дөрес әйтәсез. Һәм алдагы вакытта да Казаныбыз, мәркәзебез, гомумән илебез тыныч булып калсын иде. Бүгенге көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Без тамашачылар белән саубуллашабыз. Ә инде аларга сезнең башкаруда җыр тәкъдим итәсебез килә. Сезгә бар тик уңышлар гына телибез. Безнең сәхнәләребездә балкып, тамашачыларыгызны шулай яраттырып, матур-матур җырлар бүләк итегез. Кайда гына яшәсәк тә, кардашлыкта шикләр юк. Дала кебек күңелләрне бикли торган бикләр юк. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Шын күңелдән рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән-имин булыгыз. Sağ